Эфирда яңалыклар тапшыру исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Сәнәгать зонасында юлларны төзекләндерү дәвам итә. Бу җитештерүчеләргә ничек тәэсир итә? Мошенниклар яңа алдау ысулларын өйрәнә. Пенсия фонды шәһәрдәшләрне игътибарлы булырга чакыра. Ишек алдында калдырылган автомобильләр коткаручыларга кумаучалый. Белгечләр белән Әриеттә хәбәрчебез катнашты. Тиздән хлебный проездын төзекләндерүгә керешәчәкләр, әлегә әзерлек эшләре алып барыла. Киләсе атнага су коюларын урнаштыра башлыйлар, ян якташларын сүтәчәкләр. Яңа елны исә киләсе елга гына сала башлыйлар. Теманы Гүзәл Шихапов дәвам итә. Әлеге юл буенча көн сайын меңләгән автомобиль уза. Алар арасында товар артыннан килүче йөк машиналары да бар. Әлегә кар юк, шуңа чыгырларны урап узарга мөмкин. Мәсьәлә ел сайын язын катлаулана. Монда грузовиклар йөри, юлларны сыталар инде, ваталар. Булай да юл беткән монда. Ремонт кирәк. Здесь надо всю дорогу менять. Мы ездим на газелях, газель просто убивает сразу. А так, на легковых еще более-менее, но на газели сразу чувствуется. Чыгымнарның бер өлешен моношәһәрләр үсеше фонды каплаячак. Килешүгә кул 5 октябрьдә куелды. 100 миллион сумга якын акчаны фонд күчерә. Эшмәкәрләр юлларны төзекләндерүне сорап күп тапкыр мөрәҗәгать итте. Проведенная реконструкция дорог позволит, в свою очередь, флагманам пищевой промышленности «Челны хлеб», «Челны холод», «Булгар пиво» реализовать новые инвестиционные проекты на сумму 652 миллиона рублей с созданием дополнительных новых рабочих мест в количестве 105. Капиталь ремонт кысаларында яктырткычлар урнаштырачаклар, тротуарлар, су коюлары барлыкка киләчәк. Гүзәл Шихапов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Путин 2018 елның 1 гыйнварыннан 2 яки 3 бала туган гаиләләр өчен махсус ипотека программасы кертергә тәкъдим итте. Россия президенты Владимир Путин балалар мәнфәгатьләрендәге гамәлләрнең ил күләм совет стратегиясын гамәлгә ашыру буенча координацион совет утырышында шулай дип белдерде. Ил башлыгы ана капиталының 2021 елга кадәр озайтылуын хәбәр итте. Исегезгә төшерәм, ана капиталы 2018 ел ахырында бетәргә тиеш иде. Президент аны куллануның өстәмә мөмкинлекләрен дә карарга кушты. Моннан тыш ул социал-демография өлкәсендә тагын берничә яңалык көтеләчәген әйтте. Ил җитәкчесе сүзләренчә 2018 елдан Россиядә беренче бала өчен ай сайын акчалата түләү каралган. Аның суммасы субъектларда кабул ителгән балаларның яшәү минимумыннан чыгып билгеләнә. Уртача алганда ул 10,523 сумны тәшкил итәчәк. Шәһәр пенсия фонды интернеттагы яңа төрле алдакчы сайтлар турында кисәтә. Янәсе алар СНИЛС һәм паспорт мәгълүматларын әйтсәгез, сезгә хусусый иминiyet фондларыннан күп акча күчерелгән әйтәләр. Гадәттә бу 100 мең сум тирәсе акча була. Икенче этапта кешегә хусусый иминiyetчеләрнең базасына керү бәясен түләргә кушалар. Имеш шуннан соң сезгә 100 мең сум акча күчә. Пенсия фонды мондый алдауларга ышанмаска чакыра. Бір кімге дә үзегезнең страховой свидетельстволарыгызны, паспортларыгызны бирмәгез дип киңәш бирәбез. Әгәр дә инде үзегезнең пенсионный накоплениеларыгызны карасыгыз килә икән, ул вакытта шәхси личный кабинетка кирип, госуслуга, портал госуслуг дип атала инде, шунда кирип карый аласыз. Башка кешеләргә ышанырга ярамый. Шуңа күрә төрле кешегә менә булар сорыйлар, вәгъдә бирәләр, күп акча карыйсыз, аласыз дип ышанырга ярамый. Үзегезнең пенсия акчалары күпме җыелуын пенсия фондына килеп клиентлар хезмәтендә дә белергә була. Ишек алдында куелган автомобильләр махсус техникага кумаучалый. Нәтиҗәдә янгын сүндерүчеләр, ашыгыч медицина ярдәме күрсәтүчеләр, зыян күрүчеләр янына соңрак килә. Моның ачык мисалы 37-27 йорты ишек алдында булган янгын. Hyundai автомобиленә капкан утны сүндерер өчен янгын сүндерү җиңсәсен ишек алды буйлап сузалар. Вакыт югалгач, чит ил машинасы тулысы белән янып бетә. Әлеге проблеманы чишү юллары бармы? Белгечләр белән Рита хәбәрчебездә катнашты. Автомобильләр коткаручы техника килгәнен күрсә, юл бирергә ашыга. Әмма хуҗасыз юлда калган машиналар белән кыенрак. 58-нче комплекста нәкъ шушындый хәл күзәтелде. Я буквально вот отошел на минуточку. Даже фары, видите, не выключен. Ну вот если бы соседнее здание горело. Вот я стоял в 5 метрах. Если я увидел сразу пожарку, я сюда сразу прибежал. Как вы видели. Ни минуты более даже прошло. Так что нет, надо на самом деле такие вещи проводить. Потому что сам во дворе паркуюсь и, соответственно, вдруг пожар, вдруг что. Койшакта янгын сүндерү техникасы белән автомобиль арасы берничә сантиметрны гына тәшкил итә. Коткаручы транспортның киңлеге исә 3 метрга якын.
Рейд барышында автомобильләре янында булган шәһәрдәшләргә кисәтү ясадылар. Машиналарын калдырып, үзләре китүчеләргә исә штраф түләргә туры киләчәк. Мы составили план-схему, также у нас есть фотоматериал. Все это нарушение зафиксировано, будет направляться запрос в ГАИ для установления владельцев автотранспортного средства. И в дальнейшем будут применены меры административного воздействия. Мондый кагыйдә бозган өчен физик затларга 2000-нән алып 3000 сумга кадәр, вәкаләтле затларга 15000 сумга кадәр штраф каралган. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Виданов, Яңалыклар. Федераль дәүләт мәдәният учреждениеләре хезмәткәрләренә хезмәт хакларын арттырачаклар. Карар Россия хөкүмәте рәисе имзасы белән министрлар кабинеты сайтында урнаштырылган. Әлеге карар Федераль дәүләт мәдәният учреждениеләре хезмәткәрләренең 2017 елда планлаштырылган хезмәт хаклары күрсәткеченә ирешергә мөмкинлек бирә. Тантаналар сарайы туй фотосурәтләре бәйгесе игълан итә. Бирегә элекеге һәм заманча фотоларны җибәрергә мөмкин. Бәйге ЗАГС органнарының 100 еллык юбилее уңаеннан оештырыла. Белгечләр шул рәвешле элекеге һәм хәзерге туй модасын чагыштырып карарга булган. Фотосурәтләр күргәзмәдә урын алачак. Җиңүчеләрне бүләкләр көтә. Рәсемнәрне Шулман проспектында урнашкан ЗАГС бинасына алып килергә кирәк. Бүген Бөек Булгарда Мәүлид ән-Нәби Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көненә багышланган зур бәйрәм башланды. Туган көне мөселман календаре буенча Рабигыл әүвәл аеның 11-ннән 12-сенә каршы төндә керә. Пәйгамбәр 571 елда Мәккә шәһәрендә туган. 40 яшенә җиткәч пәйгамбәр булган һәм бу шәрәфле вазифаны 23 ел дәвамында үтәгән. 63 яшендә Мәдинә шәһәрендә вафат булган. Республика күләм Мәүлид бәйрәмендә безнең шәһәрдән дә дин әһелләре катнаша. Бүгінгі абнашлар, мен сіздің білән сау болашам, сен сау болығыз. Невероятно, но факт. Половина жителей Земли никогда не видели снега. Отправим. Знаешь, как обрадуется. Радуем скидками в корпорации Центр и Селдом до 50%. Большой холодильник Bosch Total No Frost за 24 444. На юге что думают? Мы песка не видели. Не гневи шефа. Готовь на кухне Лорена. Лорена. Комфортное лечение зубов по доступным ценам в стоматологии «Улыбка». 39 23 23.